Башкортстан язмышлары. Башкортстан ватаннары. Монда туды, монда үсте Башкортстан татарлары. Шушы илдә, шушы җирдә шатлыклары, ахзарлары. Ни күрсә дә, монда күрде Башкортстан татарлары. Сибелде дә, тибелде дә, кем дип кенә аталмады. Ә барыбер, бар әле, бар Башкортстан татарлары. Моннан соң да татарларны татарлар дип атарлармы? Сез үзегез ни уйлыйсыз Башкортстан татарлары? Тарихта күп күрде алар бу дөньяның тиранларын, ә шулай да сакладылар, сатмадылар иманнарын. Татар телен бернинди дә тегермәннәр тарталмады. Наҗар Нәҗми дөрес әйтә, Башкортстан татарлары. Шушы изге җирдә алар тапты башкорт туганнарны. Я әйтегез, Башкорттан да безгә якын туган бармы? Башкортстан татарлары башкорт белән бер бишектә. Татар башкорт, башкорт татар аерылмас бер нишектә. Ә бездән соң дуслык хакын, халык хакын хакларлармы? Ата-бабаларыбызның өметләрен акларлармы? Үз сүзләрен, үз изләрен бездән соң да сакларлармы? Кирәк чакта үз телләрен, үз көннәрен якларлармы? Әллә тарихыбызны да җиргә салып таптарлармы? Сез үзегез ни уйлыйсыз Башкортстан татарлары? Чәчәк атар ватаннары, имин атар алтаннары, булганнар, барлар, булырлар Башкортстан татарлары.